Машина белән сыйыр сау операторлары һәм малларны ясалма качыру техниклары арасында район ярышын үткәрү матур традицияга әверелде. Быел да 22-нче партсъезд исемендәге авыл хуҗалыгы кооперативының Мари Мәнәү сөтчелек фирмасының җәйге лагерена үз эшенең осталары 40лап терлекчелек тармагы уңганнары җыелды. Жюри рәисе, район авыл хуҗалыгы идарәсе начальнигы Илдар Нәбиев бәйрәмне ачып, бәйгедә катнашучыларга уңышлар теләде. Район буенча алдынгы хезмәткәрләрне дә мактап телгә алды. Хөкүмәт ярдәме белән сезнең уңганлык белән шушындый лагерьлар барлыкка китерелеп, малларны ясалма орлыкландыруны каршыда арттырып, осеменениягә килсәк, безнең уже костяк җыелган, республикада урыннарга торган костяк бар. Шуңа искусственное осеменение операторлары яхшы гына зарплата алып, яхшы гына эшләп килделәр. Результатлар безнең үгезләр юк хәзер. Үгезләр юк. Дәшидә сүзне узакка сузмаенча сезгә уңышлар теләдем. Бүген бәйрәмчә итеп, ял итеп, партсъезд хуҗалыгы сезне бүген принимайте. Матур итеп шәйләрне эшләп, әзрәк ял итеп кайтсагыз дибез. Безнең тәртип битендә соревнование. Шуңа барыгызга да уңышлар. Килгәнегез өчен рәхмәт. Эшегез өчен зур рәхмәт. Монда простой халык җыелмаган, иртән бүтән кеше торганчы, уже фермада булып, эшен эшләп кайта торган халык җыелган. Барыгыз да кирләмәенчә, таза булып, эшләребез булып, хозяйстволар исән саулык күп итеп, сөтләр сау күп итеп, бозаулар алып, исән сау эшләргә язсын. Ярыш флагын күтәрү хокукы узган ел чемпионнары 22-нче партсъезд исемендәге кооператив савымчысы Оксана Тимирбаевага, урожай токымчылык заводы җәмгыяте ясалма орлыкландыру технигы Радик Харисовка бирелде. Тармакта эшләүчеләрнең һөнәри осталыгы төрле яклап тикшерелде. Иң беренче бәйгедә катнашучылар теоретик белемнәрен күрсәтте, тест чиште. Практик бәйгеләргә килгәндә һәр конкурсант билгеле вакыт эчендә сөт саву аппаратын сүтергә һәм җыерга, санитар яктан әзерләнергә, сыер савырга, арытаба корылмаларны юып, дезинфекциялап куярга тиеш иде. Монда сыер җиленнәренең саву аппаратының сөтнең тазалыгына игътибар бирелде. Малларны ясалма орлыкландыру техниклары савымчылар белән параллель рәвештә сыналды. Учет һәм отчет алып бару үрнәкләрен күрсәтте, лаборатор күнекмәләр эшләде, малларны әзерләп качыру процедурасын үткәрде. Ниһаять, җиңүчеләрне билгеләр чак җитте. Машина белән сыер сау операторлары арасында Куйбышев исемендәге кооперативтан Рәсимә Латыйпова җиңүче дип танылды. Шулай итеп, ул августта үтәчәк республика ярышларында район исемен яклау хокукына да ия булды. 22-нче партсъезд исемендәге кооператив вәкиле Оксана Темирбаева 2нче урынны, Урал җәмгыятеннән Гөлсинә Мәсәгутова 3нче урынны яулады. Ясалма орлыкландыру техниклары арасыннан беренче урынга күп тапкыр чемпион исемен яулаган урожай токымчылык заводы җәмгыяте технигы Радик Харисов җиңүче дип билгеләнде. 2нче урынны Мусагариев исемендәге кооперативтан Илсур Ыгымәров, 3нче урынны Урал җәмгыятеннән Ринат Сәетов алды. Иң яшь савымчы исеменә Агыйдел җәмгыяте уңганы Лилия Абдуллина лаек булды. Иң өлкән катнашучы дип Мир җәмгыятеннән Римма Хамидуллина танылды. Шулай ук югары производство күрсәткечләргә ирешкәне өчен урожай токымчылык заводы җәмгыяте технигы Радим Сәлимов мактау грамотасы белән бүләкләнде. Әйе, терлекчелек тармагында вакыт белән исәпләшмичә тырышып эшләп продукция җитештергән. Шул рәвешле илдә азык муллыгын тәэмин итүче тынгысыз хезмәт ияләре зур хөрмәткә лаек. Һөнәри бәйрәмнәр, осталык дәресләре һәрчак шулай үтеп торсын. Авыл уңганнарына камиллеккә омтылып, эшләрендә һәрчак яхшы нәтиҗәләргә ирешүләрен теләсе генә кала. Özüdürüp uyunay darmon
Нумагыла туған яғымна Гармонымы ауыл истәлігі Үйретілер сабый шағымна Әйде гармон ойына Құшылып жырлик Уятыға ауыл үйлерін Мен бет ұмытмадым Шыл қадәр ярatan Команда сағынам ауыл үйлерін Әйде гармон ойына Құшылып жырлик Уятыға ауыл үйлерін Мен бет ұмытмадым Шыл қадәр ярatan Алина Хадимуллина, Ринат Хадимуллин, Илеш телерадиокомпаниясы.